Күбрәк класстан тыш, сыйныфтан тыш чараларда балалар күбрәк ачыла дип уйлыйм укытучы буларак. Кагыйдәләр яклатып, теманы аңлатып кына балаларда тел өйрәтеп булмый минемчә. Аның өчен күбрәк сыйныфтан тыш чаралар, төрле мәдәни чараларда катнашу, театрларга, концертларга йөрү, үзебезнең сыйныфтан тыш чараларда балалар телгә кызыксыну күбрәк уяна. Менә көндәлек сөйләшүдә, көндәлек аралашуда балалар күбрәк ачыла. Балалар фәнне ярату өчен балаларга күңелеңне биреп эшләргә кирәк. Алар фәнеңнән канәгать булсын өчен синең белән контактка әйбәт керүне мин балаларны беренче чиратта яратудан күрәм. Чөнки аларның хәлләрен белешеп, һаман дәрес турында гына түгел, хыяллары турында, көндәлек кызыксынулары турында. Хәзер күп кенә китап кибетләрендә бу татар теле буенча нишләптер без бу киштәләр бөтенләй юк, яки алар буш. Менә дәүләтебездә татар теленә карата игътибар зуррак булган очракта, әлбәттә, татар теле укытучысына да, укучыларга да теленең кирәклеген аңлаган вакытта эшләве җиңелрәк булыр иде.